Тапшыруыбызның алдагы 2 сәламен без Түбән Кама шәһәренә очырабыз. Бүген үзенең 35 яшьлек юбилейлы туган көнен Иске Кулатка бистәсендә туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Ардисланов Илдар Ринат улы каршылый. Ынтылмаслык гомер тантанасы белән ихластан аны беренчеләрдән булып, әнисе Мәвлегөл Хусаиновна, әтисе Ринат Яхевич, энесе Илдус тормыш иптәше Римма, балалары Илсаф һәм Алина котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Безнең беренче тәүге шатлыгыбыз. Беренче тапкыр әни һәм әти иткән алтын алмабыз, Илдарыбыз. Шул кадәр бүген безнең күңелләр дулкынланып бәхет хисендә йөзә. Бу синең бәйрәмең генә түгел, безнеке дә. Елак улыбыздан җитди ир атка әйләнде. Башлап мәктәп, аннары Иске Кулатка механика технология техникумын тәмамладың. Гаиләңне булдырып, 2 балаңны тудырдың. 9 ел гаилә башлыгы булып яшәп, бер генә көндә безнең йөзебезгә кызыллык китермәдең. Шуңа без иксез-шиксез шат булып яшибез. Бәйрәмең хөрмәтенә ихластан кырыштай саулык, гаилә бәхете, пар канатың белән мәхәббәттә, татулыкта яшәргә Ходай насыйп итсен. Туганнарга, күршеләргә, дусларга мәрхәмәтле, игелекле син. Алдагы көннәреңдә дә шулай матурлыкта, мәхәббәттә, муллыкта, күркәм бәйрәм булып яшәргә насыйп итсен Аллаһы Тәгалә. Улыбыз, син безнең олы таянышыбыз, ышанышыбыз, нәселебез дәвамчысы. Син үзеңнең төпле акыллы булуың белән барыбызны да шатландырып яшисең. Тырышлыгың көндәлек көнкүрешеңдә дә күренә. Кечкенәдән үк син барысына да өйрәнергә тырыштың. Ир кешегә 70 төрле һөнәр дә аз диләр картлар. Шуңа күрә бар өйрәнгән эшең үзеңә дип, без бала чагыңнан ук моны хупладык. Акыллыбыз, йөзебезгә кызыллык китермичә яшәгән өчен рәхмәт сиңа. Картлык көнебезнең якты өмете булып алда да гомер ит. Без сине бик яратабыз, улыбыз. Улыкаем, алтын алмам, нәселемнең дәвамы. Баладан да татлырак ул бу дөньяда зат бармы? Улыгаеп киләсең син, 35 тулды бүген. Һәр вакытта аяз булсын баш очындагы күгең. Ата-ана догасында йөрү һәр чак сакланып. Без дә яшиек авылда синең өчен шатланып. Тормышларың тулы, шөкер, үзебез күз тидермик. Булган кайчак авырлыкка артык игътибар бирмик. Хатының белән сөйлеп, яшәгез бергә-бергә. Җитәрлек бирсен бәхетен балам сиңа гомергә. 2 балаң күз алмагыз, гел шатландырсын сезне. Шөкер, бәхетле итә алдың улыкаем син безне. Шулай ук 15 гыйнвар көнне яратканыныгыбыз Амирга да 7 яшь тулды. Әтисенең күчермәсе булып, ул да бик акыллы, тыйнак егет булып үсә. Без аны яратабыз һәм бәйрәме белән котлап аңа киләчәктә бары бәхет, шатлык һәм уңышлар телибез. Укуында җиңеллек булсын. Амир диеп исем бирдек. Шын җитәкче булырсың. Безнең горурлык син балам, бәхетебезгә туыпсың. Бар хыялың чынлашсын, теләкләр кабул булсын. Бәйрәмнәр һәр вакыт өйгә сөенеп килеп торсын. Хөрмәтле Илдар Ринатович, бар изге теләкләргә дә кушылып, бүләккә якыннарыгыз сайлаган җырны юллыйбыз. Юбилейгыз котлы булсын. Söylüyorum sine bulak iten. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam. Var kaygılar uçtu jilerge. Birinci karışın, hem senin tavışın. Sihirledi ömürge. Sin tuğaçta balam, seni kulga balam. Var kaygılar uçtu jilerge. Birinci karışın, hem senin tavışın. Sihirledi ömürge. Birinci sözlerin
Шымыртай күзләрең исләремдә бүгендә Киләле каршыма елмаеп һәм гөлеп кулларыңны тутып Син тугашта балам сине кулга алам бар кайгылар очты җилләргә Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә Син тугашта балам сине кулга алам бар кайгылар очты җилләргә Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә Сиңа гына бәхетле бул балам җирдә Кулларыңны сузып мең рәхмәтләр укып киләле яныма Син тугашта балам сине кулга алам бар кайгылар очты җилләргә Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә Син тугашта балам сине кулга алам бар кайгылар очты җилләргә Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә Беренче карашың һәм синең тавышың сихрләде гомергә Илдар Ринатулла Ардислановны 35 яшьлек юбилейлы туган көне белән чын күңелдән Түбән Кама шәһәреннән апасы Надия Хусаиновна, кызлары Динә, Альбина гаиләләре белән, абыйсы Камил Хусаинович, тормыш иптәше Илсияр гаиләсе белән, абыйсы Фуат, тормыш иптәше Гөлүсә, Алсу, тормыш иптәше Рафил, Сызрын шәһәреннән апасы Зөһрә гаиләсе белән, Яңа Кулатка авылыннан абыйсы Рамил, тормыш иптәше Гөлфия, балалары Рәис, Гөлшат, кияүләре Илнур ихластан котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Сөеклебез, 35 ул дөрестән дә бөтен тәннең, җанның гайрәтләнеп, дәртләнеп яшәгән чагы. Бер сүз белән әйткәндә, тормыш җигәнен тотып, хыялларга омтылып, максатларга ирешер чак. Бер әйбердән дә курыкма. Нинди генә эшләр башласаң да, синең яныңда ярдәм итә алырлык якыннарың бар. Энебез, абыебыз Илдар, син бик үзенчәлекле, матур яшьлек таңында сызылып аткан юбилейыңны каршылыйсың. Күпләре сиңа көнләшеп карый, тик бу көнләшү ак төстә. Чөнки яшьлек кире кайтмый ул. Шуңа күрә балакаебыз, бу матур мизгелләрдән ям, тәм табып, бар хыялларыңны, максатларыңны тормышка ашырырлык көч барлап, шатнатып яшә әле. Без синең белән бик горурланабыз. Гаиләңдә син чын бөркет булып, хатыныңны, балаларыңны яратып яшисең. Без дә сине шулай ук яратабыз, якыныбыз. Тәнеңә Аллаһ сәламәтлек бирсен. Бәхет, шатлык озата барсыннар. Язмышлар да сиңа гел яхшылык, гел уңышлар гына язсыннар. Гомер юлың пар канатлы үтсен. Өстәлеңдә сыйлар мул булсын. Тормыштагы кылган игелегең үзеңә зур бәхет булып кайтсын. Бер кайчан да каушап кала күрмә. Юлдаш булсын сиңа сизгерлек. Хыялларың чынга ашкан мәлдә калдырмасын сине өлгерлек. Илдар, бүгенгедәй гел елмаеп яшә. Күңелеңдә нурлар уйнасын. Тормышыңда бәхет юлдаш булсын. Авырлыклар һич тә тоймасын. Хөрмәтле Илдар Ринатович, бар якыннарыгызның да теләкләре чынга ашсын. Алар махсус сезгә дип бүләккә җырда сайладылар. Кабул итеп алыгыз.
silashi şanlıklarını birge bileşi Ayrılara şanlıklara yanında Yarisin var kullan diyeşi Bağlarını ezmek kullanlar Kırış bir şehirden güller var Hangiler şeker şeker demlerse Yalnız benden bakmak günler var Bağlarını ezmek kullanlar Kırış bir şehirden güller var Hangiler şeker şeker demlerse Yalnız benden bakmak günler var Hak bilemeyen eyleyen Bulsanlar diktiren Özüm işimkiler